Бүгін Яңа ғасыр телерадио компаниясының генерал директоры Илшат Аминов юбилейн белгілеп өтті. Оңа 60 яш Татарстанның бірінші спутник каналына соңырақ балалар үшін туған тілді эшләүче тәуге телеканал Шаян ТВ-га негіз салған кеше ул. Рөстәм Миннеханов һәм Минтимер Шәймиев белән бер командада Татарстан өчен мөһим медиа проектларны гамәлгә куя. Иҗади эшчәнлеге дә, җитәкче буларак башкарган эш гамәлләре дә соллы аның. Илшат Аминов киң кырлы шәхес, дәүләт советы депутаты, республиканың журналистлар берлеге рәисе дә, күпләр өчен остаз да. Вазифасында булмасын, туган тел һәм милләт өчен җан атып йөрүче кеше. Хезмәте күп санлы дәрәҗәле бүлекләре белән дә бәйләнә. Илшат Аминов Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, фидакар хезмәте өчен ТАССРның 100 еллыгы медальләре иясе. 10 ел элек Россиянең иң яхшы медиа менеджеры илкүләм премиясенә лаек булган иде. Ул федераль дәрәҗәдә танылган медиа менеджер. Илшат Аминовка гаять катлаулы һәм җаваплы эш насип булды. Хәзерге катлаулы заманнарда Татарстан Яңа ғасыр шикелле зур телерадио компанияны җитәкләү, зур гыйлем, талант, түземлелек, кыюлык, уңганлык һәм бик олы җаваплылык таләп итә. Минемчә, Илшат үз вазифасын лаеклы башкара. Ихластан бирелеп, барлык көч чыгарып куя, тырышып, рухланып эшли. Аның командасы да шундый. Безне һәр вакыт иҗади эшкә, мәдәнияткә, камиллеккә өндәп торалар. Шуны әйтергә кирәк. ТНВ каналына бик үзенчәлекле һәм әһәмиятле бурыч йөкләнде. Ана телебезне, мәдәниятебезне, гореф-гадәтләребезне саклау һәм үстерү, татарларны бөтен дөнья буйлап берләштерү. Илшат Аминовның бу юнәлештә эзлекле һәм үтемле эш алып баруын күрәбез. Һәм алга табада аңа зур өметләр баглыйбыз. Хөрмәтле Илшат Юнус улы, сезне бүгенге күркәм юбилейгыз белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Күп еллар дәвамында милләтебезнең үз аңынгатуга, рухи хәзинәсен, мәдәни мирасын байытуга керткән олы хезмәтегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сезгә нык сәламәтлек, иминлек, дәрт-дарман, баракатлы тормыш телим. Эшләрегез уң булсын. Без бүген эшлитергән журналистлар барыбыз да Илшат Юнусны үзенең укытучыбыз итеп күрәбез. Аның абруе шул кары көчле, без аны телевидениегә түгел, гомумән Татарстанның массу күләм чарасына зур йогынтысын күрәбез. Аңа зур сәламәтлек, чөнки ул менә ТНВ телеканалын ясаганда башында торды, Шаян телеканалы ясаганда башында торды. Һәр менә бик көч салып, тырышып эшләп килә Татарстанның киноиндустриясын торгызырга, яңа үреләргә күтәрергә. Без уйлыйбыз, мин уйлыйм, үземчә аның барып чыгыр, шул кадәр теләк белән эшләгәч, шул кадәр аның булдыклыгы белән. Хөрмәтле Илшат Юнус улын 60 яшьлек юбилее белән Татарстан хәбәрләренең иҗат төркеме исеменнән котлыйбыз. Аңа алдагы тормыш юлында да зур һәм мөһим эшләрне башкарып чыгарлык дәрт-дарман, сәламәтлек телибез. Һәм безнең кичке 7 һәм 9 яртыдагы чыгарылышларда Илшат Аминовның юбилеена әзерләнгән махсус репортаж тәкъдим итәрбез.